Татарстанга артты соңгы 10 елларда. Соңгы 1-2 елда, мәсәлән, татарларның игътибары Башкортстанга арткан икән, анда хакимият алышынды. Ради Фаридура Хабиров килде, һәм хакимият алышында һәр вакытта үзгәреш көтелә. Димәк, Башкортстан татарлары ниндидер үзгәрешкә өмет итә, үзләренең статусын, туган теленең статусын, мәдәниятның статусын арттырырга өметләнә, һәм шишелмәгән проблемаларны шишеп булмасмы дигән өмет бу. Шул ук вакытта мондый игътибар Башкортстанга һәр вакыт күп булды, чөнки анда миллионнан артык татар яши, миллион ярый иде без, һәм ул 100 ел элек тә шулай булды, хәзер дә шулай, һәм киләчәктә дә Башкортстан татары темасы ул алда булачак, бу табигый. Чөнки алар, Аллага шөкер, бар дигән сүз. 2020 елда халык санын алу әлбәттә татарларны дулкынландырачак. Узган 2010 елдагы санаганда кимеде 30-50 меңгә иң кимендә кимедек төрле сәбәпләр белән төрле төбәкләрдә шул ук вакытта ялгыш яки фальсификация белән арттырылган саннарда үзгәреп тора. Өметләнә дөресрәк санамаслар микән дигән өмет бар. Бигрәк тә Башкортстанга карата улай бер бар. Һәм бүлгәләү бар. Федераль үзәктә минемчә зур халыкларны кичәрәк итеп карарга тели, аны шулай дип санаганда да аның мәнфәгатьләре бар. Ләкин дөрес итеп санамасаң, бар бер нәрсә дә бирми ул, җәнҗал гына калдыра. Шуңа күрә әлбәттә соңгы вакытта Башкортстан татарының игътибары яңа хакимияткә мөрәҗәгать, аңа өметләр һәм халык санын алуга бәйле булачак. Без ортабыз, кимебез дип карамыйм. Чөнки хәзер кеше үзенең милләтен белү һәм дөрес итеп күрсәтү системасы юк, паспорт юк. Һәм санау мәсьәләсенә дә өметләрем, ышанычларым зур түгел. Чөнки санау административ ресурс белән генә түгел, прописка милицияга теркәлгән буенча санала һәм әз генә төзәтелә генә. Ягъни анкета тутырып, яки анда йорттан йортка йөрүгәнең саннары аның алдан билгеле була. Ягъни мин уйлыйм, бу юлы да бар төбәктә дә контроль саннар алдан килер һәм аларны үтәргә тырышырлар. Шул үтәгән вакытта кайбер урамнарда, кайбер авылларда, районнарда бәлки фальсифка кирәкми дип әйтергә мөмкин бит. Чынында бу, ягъни бу татар-башкорт мәсьәләсе дә түгел. Бу бары тик халык санын алганда аның милли составының, социаль составының дөрес итеп күрсәтү. Булырмы дөрес итеп күрсәтү? Бу минемчә хакимият органнарының, үзәкнең, хөкүмәтнең намуслылыгыннан тора. Әгәр дә фальсификация дәвам итсә, ул барыбер киеренкелекне арттыра, мөнәсәбәтләрне яхшытмый. Шунлай гына бар аның. Әгәр дә теге татарлар Башкортстанда киметеп языла дип әйтү булса, ул бит үпкә тудыра хакимияткә һәм ике республика арасына да ниндидер кара шәүлә җибәрә. Минемчә, мондый шәүлә җибәрергә кызыксынган һәм шушы ниндидер җәнҗалны үзара безнең арада бәхәсләштерергә теләгән даирәләр бар. Мин әйтмим федераль үзәк дип. Мәскәү, Кремльнең аның манаралары күп бит. Андагы төрле партиялар бар, төрле аналитик төркемнәр бар. Аларның кайберләренең мәнфәгате һич кенә дә Татарстан белән Башкортстан якынаймасын. Татар белән башкорт бик кочаклашып, дуслашып, җитәкләшеп йөри күрмәсен дип әйтеп уйлый да, һәм аны шишу проблемасы, әлбәттә, проблема чыгарырга кирәк. Ниндидер вакытна җанҗалны кабызу, каршы кую, яки бер милләтне өстенрәк кую, икенчесен көнләштерү, яки аерым даирәләрне берәр мәдәни үзәкне кысырклау. Ягъни бу сәяси технология. Моңа күңелгә алып җитди карарга кирәкми. Моны карарга кирәк. Без кемнәрдер уйнаган уенда без катнашырга тиеш түгел. Без тыныч кына үзара күзгә карап сөйләшергә тиеш. Һәм кабат әйтәм, безне милләтне күрсәтү, санау үзе бер уен, чөнки кешеләр, яшьләребез, бигрәк тә катнаш гаиләләр үзләренең милләтен белмиләр дә, аның белү, өйрәтү методикасы да юк, һәм бигрәк тә санаучы даирәләр, җирле хакимиятләр, алар үзләренең эшен белә, аларга менә сайлау технологиясын беләсез ничек сайлана. Халык сан алуда менә шулай санала инде ул. Менә шул бер вакытта да яхшыга китермәячәк. Без өнди алабыз хакимиятне дә, үзебезне дә, күршеләребезне дә, дусларыбызны да. Әйдәгез, тыныч кына әйтеп,
эшлик, тыныч кына әйтеп, сайлык үзебезнең эшебезне һәм фальшивый данныйлар, ялган саннар кертмик эшебезгә, чөнки ул социаль сәясәтне оештырырга ярдәм итми, комачау итә. Татарлар сайлау санау аркасында кими, паспорт аркасында кими дигән андый курку булмасын. Минемчә, мына мин үзем татар, яки минем әгәр дә катнаш гаиләдән булсам, минем ике гаилә дип әйтер идем, ике милләтле гаиләдән, ана Тишковны тәнкыйтьләсәк тә, барыбер ул кешенең хакы бар үзен аңларга. Ике якта да мин үземнеке дип әйтергә, тиемнеке белән дә мин, әниемнеке дә дигән, аңа да кайгырга түгел. Минемчә, санда күрсәтелмәсә дә, без үзебезнең балаларыбыз үзенең милләтен дөрес итеп аңларга тиеш. Карим Хакимов зур легендар шәхес. Мин аны белеп, өйрәнеп үстем шул 10 яшымнан. Безнең авылда кичкенә музей була башлады. Карим Хакимовның бер туган сеңлесе Мәгъни апа, аның иптәше радиокомитет рәисе иде Башкортстанда, Лотфи Гадилов, ул музей оештырып бирде. Һәм һәр вакыт без бала чактан шуны карап үстек, горурланып үстек. Ул булган революционер. 17-18 елларда Орынбурда, Казакстанда, Үзбәкстанда, Томскида эшләгән, катнашкан һәм Орынбур губерниясенең беренче мәгариф комиссары булган әле ул. Һәм ул булган Бухарада Россиянең беренче вәкиле, әле Бухара дигән аерым дәүләт булган вакытта. Һәм ул Иранда, Решт һәм Мәшһәд шәһәрләрендә консул булган. Һәм 24нче елда аны Хиджаз дигән дәүләткә җибәргәннәр. Палпред, килче итеп, һәм сәүдә агенты итеп, ул вакытта сугыш барган, һәм шушы Хиджаз дигән дәүләт, күрше Нец дигән дәүләт һәм башка князьлар белән бергә кушылып, Сәгуд Гарабстаны дигән дәүләт төзегән һәм быелгы бай, хәзерге күренекле, абруйлы дәүләт Карим Хакимовның катнашлыгында төзелгән. Карим Хакимов иң беренче булып Абдулазиз ибн Сауд дигән шул беренче патнаша барып тараган. Күз алдына китергән әле сугыш бара. Ул машинага утырып, фронт сызыгы аша кирип, чатырга кирип әйтә: "Минем хөкүмәтем сезне таный" ди. Абдулазиз ибн Саудка зур куаныч. Әле ул булмаган дәүләтнең короле, патшасы булган вакытта, аның кулына ул Калин имзалы хатны тапшыра. И шул 26 елның февралендә була бу хәл. Менә шуннан соң иң беренче булып шушы яңа гарәп ярым утравында булган зур, көчле булачак дәүләтнең мөнәсәбәте Совет иле белән шундый яхшы булган. Әлбәттә, Карим Хакимов ата большевик булган. Аны гел генә татар милләтчеләре, башка милләтчеләре теге якка булайга тарсалар да, ул большевик булган. Һәм ул теге бөтен дөнья инкыйлабы, коммунизм төзү турында уйлаган. Һәм ул вакытта дин турында уйламаган. Ләкин ул яшьлегендә Галия мәдрәсәсендә укыган 1910 елда. Һәм шушы илчелеккә баргач, тиз генә башта фарсы телен, аның гарәп телен өйрәнгән. Барган елында ук 20 елда Өмрә Кажына барган. Һәм шундый аларча киенгән, аларча сөйләшкән, һәм Совет иле дипломатиясен керткән. Шул кадәр яхшы барган бу эш. Ул хаҗиларны ташуны оештырган. Он, самавар, керосин кертү, табиблар кертү Йәмән иленә. Һәм 37 елга кадәр Карим Хакимов катнашлыгында шушы ил иң беренче мөнәсәбәт булган. Ул вакытта булган Британия һәм Америка даирәләре, дипломатлары ул кысыркыланып анда эшли алмаган яхшы итеп, чөнки Совет иле белән эшләгән. Абдулазиз ибн Сауд ул әйткән: "Мин ул большевикларны белмим, әгәр дә ул большевиклар шушы Карим әфәнде булса, мин шулар яклы" дигән. Әлбәттә, андый зур шәхесләрне ул Солтан Галиев, Сәйд Галиевлар белән бергә Татарстан төзегән, Россия аның милли сәясәтен булдырган вакытта катнашкан зур шәхесләрне Сталин чакырып аттырган. 37 елның сентябрьдә кайткан, 38-ның гыйнварында ул атылган коммунар Мәскәү янында. 50 елдан соң гына илчелек белән алышкан. Ягъни
патша Сауд Арабистанның шушы қалдан соң Назир Теракулов деген илчеде болған Кәрим Хакимовтан соң. Онан соң ул яңадан Кәрим Хакимов кайтарылганында икесе де аталганнан соң илчелекне үзгән патша һәм 1990 елга кадар 50 ел дәвамында мөнәсәбәтләр булмаган. Һәм шушыннан соң моны әкрен генә хәр яхшы бара. 2008 елда Примаков белән Минтимер Шәймиев төзеделәр группа стратегических видения. Бу стратегия күзаллау төркеме Россия ислам дөньясы дигән төркем ул. Һәм шул вакытта шушы даирәләр белән бергә менә Путин килгәчтен Россия ислам илләре конференциясы оешмасына керде. Ягъни Россия ул ислам дәүләте дигән сүз. Һәм шушы дәүләт исеменнән эш йөртүче менә татарлар, традиция буенча Татарстан җитәкчесе Минтимер Шәймиев 2012 елдан соң Рөстәм Миңнеханов шушы саммитлар үткәргәндә Россия исламский мирның җитәкчесе булып тора. Һәм тарихи вакыйга 2 ел элек Сауд Арабистаны патшасы килде Мәскәүгә беренче тапкыр. Хәтергездә булса 16-17 елның февралендә Рөстәм Миңнеханов король белән очрашканда, Сальман белән очрашканда, ул аны Путин исеменнән чакырды Россиягә. Һәм ул Казанга да аны чакырды. Исәбедә бар иде корольнең Казанга да килергә. Зур вакыйга булды хәтердә булсагыз Мәскәүгә килүе. Чөнки ул ничәмә елдан соң, ул 50 елдан соң гомергә дә булган хәл түгел. Король килде, Путинның барганы бар иде анда. Һәм менә хәзер инде җавап күптән түгел Владимир Владимирович Путин Сауд Арабистанына зур дәүләт визиты белән барды. Рәсми рәвештә барды һәм хезмәттәшлекне киңәйтү турында. Әлбәттә, Сауд Арабистанның капиталлары, финанслары алар Америка белән бергә, һәм аларның банклары да, сату алулары да зуррак. Хәтерем яңгышмаса, бер 30-40 тапкыр артыграк анда. Ләкин менә хәзер анда энергетика буенча да, төрле юнәлеш буенча, азык-төлек буенча да һәм Сауд Арабистаны белән Россия хезмәттәшлек итә. Бу бит гарәп дөньясының мәркәзе, мөселманнарның мәркәзе, шундый ил. Һәм Россия шулар белән эшләгәндә бик зур игътибар бирә. Виталий Наумкин дигән зур көнчыгыш галиме бар, көнчыгышны өйрәнү. Ул чыгарды «Несостоявшееся партнерство» дигән китап. Институт востоковедения китабы 450 битлек. Һәм аның ташлыгында рәсемнәр булай. Калинин, Кәрим Хакимов һәм корольнең улы Файсал, булачак король. Ягъни бу «Несостоявшееся партнерство» дигән сүз ул 30-нчы елларда ахырына иткереп җирелмәгән дуслыкның язмышы турында бара. Чөнки 38-нчы елда Кәрим Хакимов атылгач, 2-3 айдан чит илләр килеп, Арабистанда нефт табалар. Һәм бүген Сауд Арабистаны сату алуда гына түгел, коралны ул Америкадан да алгандыр патша һәм аның улы хәзер Мөхәммәд бин Салман бар бит әле. Ул булачак патша бит, принц исән сау булса. Олар сату алуда гына түгел, олар тәэсир ителә дөньяда нефт бәясенең нинди булуына. Нинди илләр? Сауд Арабистаны, Венесуэла, Америка, Россия. Әгәр дә теләсә, шушы илләрнең берсе генә дә нефт бәясе берничә тапкыр артырга. Хәтергездә булса, СССР бетер алдыннан нефт бәясе төште. Шул кадәр хикмәтле тема бу. Һәм шушы эшнең башында бүген Россиянең язмышы хәл ителә торган юнәлештә Кәрим Хакимов башлап җибәрүен Мәскәү таныды. Сергей Брилев Россия каналыннан махсус килеп, 3 көн калгач Путин китәргә Арабистанга, безнең Дүсән авылына килеп, Бишбүләк районына, ул ерак бит инде. Чит ил эшләр министрлыгына анкетасында язылган, анкетага үз кулы белән татар дип язылган. Башкорт галимнәре элекке ревизский сказкалардан бабалары башкорт дип языла. Ул вакытта ул милләт түгел, сословие күрсәтелә. Япон галиме Наганава, Ирахира Наганава монда килеп, менә шунда сөйләшеп утырган идек. Ул язды 2 зур макалә. Шунда аның бер бүлеге бар. Ул татар да түгел, ул башкорт та түгел, ул ата коммунист дип язган. Ягъни ул шундый мөнәсәбәт булган. Әлбәттә, теле буенча үзе анкетасына язган икән татарин дип. Димәк, үзен шулай дип аңлаган.
Фәннәр академиясының, Россия Фәннәр академиясының китабында башкорт яки татар деген сүз юк икән. Ул дипломат, мөселман һәм коммунист. Шушы фактор, шушы үзе билгеләрне өстәрәк. Ул коточкыч әйбер бу. Чөнки ул аннан соң тагы бер аргумент бар, матбугатта бар, Зәки Вәлидинең хатирәләре. Ул әйткән, Иранга мына килде Кәрим Хакимов, Хадича, мин аларны беләм. Килде Татар Кәрим Хакимов дип әйткән инде. Зәки Вәлиди бик ачуланып әйткән инде ул. Мына мин аның янына бармыйм дигән, чөнки алар Орынбурда конкурент булган, большевиклар белән Зәки Вәлидиләрнең Башкортстан хөкүмәте аларга бәтә капма-каршы булган, яхшылык эшләмәгәннәр бер-берсенә. Шуңа күрә мин форсаттан файдаланып, Кәрим Хакимовны тарткаларга кирәкми. Ул Кәрим Хакимов, ул дипломат һәм япон галиме дөрес әйткән. Һәм әгәр дә без аны большевиклыгын яки татар яки башка дәүләтчелеген күтәрмәгән дип әйтәбез икән, ул шундый, аның заманы шундый булган. Ул шул вакытларда катнашкан, ул үз аңа шул һәм шушы катлаулы вакытта ул бәхәсләрдә катнашырга да теләмәгән. Һәм иң мөһиме, беләсезме, юкмы, 1920 елда декрет белән Татарстан төзелгән бит инде, май ахырында. Татарстанның Советлар съезды булган сентябрь айында. Кем кулында булган хакимият Татарстанда? Яңа республиканы кем булдырган? Вакытлы революцион комитет, временный революционный комитет. 7 кеше. Сәйдгалиев, Кадарговский, Казаков деген татар һәм Кәрим Хакимов. 7 кеше кулына Татарстан язмышы бирелгән, мөгаен бәлки Мәскәү даирәләр керткәндер аны шушы. Ләкин шушы вакытта аны җәйкене июнь аенда ук җибәрәләр Төркстанга. Чөнки Кәрим Хакимов ул шул вакытта Түркстан дигән дәүләт, әлегә Кыргызстан, Казакстан һәм Казакстан катнашканда дәүләт булмаса да төбәктә компартия төзелгән, аның секретаре булган ул. Һәм шул вакыттагы Түркстан фронтының политуправлениясендә зур дәрәҗәдә кеше булган. Ягъни аны тагы да кайнаррак җиргә җибәргәннәр. Монда бит Татарстан төзелде, временный комитет төзелде, хәзер инде алар депутатлар сайлап, хөкүмәт сайлыйлар. Ягъни ул катнашмаганда аңа вакытлы да булмаган, дөрес әйткәндә. Бик нык востребованный, ягъни бик нык кирәкле тансык кеше булган ул большевиклар өчен. Әлбәттә, замана үзгәрә. Аннан соң ул Татарстанда Кәрим Хакимов, Шамил Усманов, Якуб Чанышевлар, алар нишләгәннәр? Алар бит монда укчылар дивизиясе корып, Урта Азияда Советлар сугыштарга әйткәннәр. Андагы кешеләрне нәрсә дип атаганнар? Басмачылар дип атаганнар. Һәм анда кан кую булган. Хәзерге күздән караганда, хәзерге сәяси күздән караганда ул басмачыларны әйтәләр. Анда яшәүчеләр милли азатлык өчен көрәшчеләр, үз дәүләтләрен коручылар дип әйтәләр. Революцияны китерүче, кораллы көч белән китерүчеләрне ничек әйтәләрдер инде. Һәр хәлдә мин уйламыйм, Бухарада һәм Ташкентта Кәрим Хакимов урамы бар иде, мин уйламыйм, ул урамнар исән калгандыр дип. Ләкин факт, Назир Төрәкулов Кәрим Хакимовтан соң Сауд Арабстанда бераз эшләп алды, Илишев. Ул Казакстанның горурлыгы, Казакстан дипломатиясының медали бар. Тышкы эшләр министрлыгының медали бар. Назир Төрәкулов дигән. Кәрим Хакимов Назир Төрәкуловтан ким түгел, киресенчә ул большевизм ягыннан даже зурырак. Кәрим Хакимов ул халыкара масштабтагы фигура. Бөтен Россия масштабындагы фигура. Ягъни мин үземнең икенче якташым Фатих Кәримнең зур шагыйрь классик микадәр әйтсәм дә, Айт авылында, күрше авылда минем Фатих Кәрим музее бар. Безнең Дүсән авылында Кәрим Хакимов музее бар. Ул халыкара масштабтагы кеше. Һәм хәзер анда килә башладылар. Сауд Арабстаннан Аль-Рашиди дигән бер ханым галимә килде, 2 тапкыр килде инде. Советлар Россиянең Арабстаннан яңа гына эшләп кайткан илчесе Озеров. Озеров китап язды һәм өлешләр чыгара. Япония чыгарды, фильмнар чыга. Шуңа күрә без белмәдек дигән Кәрим Хакимов ул дөрес түгел. Соңгы елларда бик күп әйберләр чыга башлады. Менә Фәннәр академиясының китабы бар. Һәм бездә Казан утлары журналында, Гасырлар авазы журналларында һәр вакыт Кәрим Хакимов турында мәкаләләр, фотографияләр чыга башлады. Һәм аның анкетасы, мин татар дигән анкетасы да
95 елда ук гасырлар авазында чыккан. Хәзер аңа игътибар артты. Хәзер аны Владимир Путин, бөтен Россия дипломатиясе, федераль телевидение килеп, минем туган авылымда килеп, теге ниле камералар күктән төшереп 12 минутлык репортаж берде. Узган шимбәдә Шулайгач Кәрим Хакимов нык зур фигуралыгы аның таныла башлады. Мәгълүм даирәләр һәм аның турында кызыклы белүчеләр алар һәр вакыт булды. Хәтта bir 30 yıllık дип әйтимме, Нәҗип Асанбаев пьеса язды, Кызыл Паша дип язды һәм аны уйнадылар Гафури театрында, һәм аны Мәскәүдә үзәк телевидениедән күрсәттеләр. Кызыл Паша. Совет заманында ук Кызыл Паша. Әлбәттә, анда Кәрим Хакимов Ленин белән башкача сөйләшеп, башкорт милләте турында сөйләшкәннәр. Аны әле Брилев та экраннан күрсәтте. Ләкин эш анда түгел, ул вакыттагы һәр вакытта ул Башкортстанда туып үскән. Һәм Галия мәдрәсәсендә укыган. Башка эшләре аның Оромбурда, Түркистанда һәм Казанда булган. Кәрим Хакимовның исән калу мөмкинлеге булмаган дип уйлыйм. Чөнки аны җибәргәннәр, ул бит большевик. Ул шундый кеше, фанатик. Ул белсә дә, никадәр кыен булса да, шунда эссе җирдә аның кичкенә улы Шамил үлгән, Гарабстанда илче булып эшләгән вакытта ул барыбер кайтмаган бит. Катаны кайтарып җибәргән. Ләкин ул әйткән, аңа әйткәннәр инде, король әйткән, Абдулазиз ибн Сауд, кал, вакыт үтәр, монда калып тор, алай ярамый, моны сезнекеләрне чакыралар да, аталар, илчеләрне күрәләр бит, илчеләрне. Ул әйткән, моны мине кем җибәрде? Нәрсә булса да мин кайтам. Ул белгән. Һәм мин аның тормыш иптәше Хәдичә апа белән мин очраштым. Бер күп еллар элек исән чагында ул да таныды, аның шулай ул да кайтты. Ул вакытта Хәдичә монда булган кызы белән, Казанда, Мәскәүдә булган. Шунда кайткач ул туганнарын җыеп мәҗлес курган. Икенче көнне карбыз алып кайтты ди. Шуннан соң шул киләче бер-ике көннән төнге сәгать 1дә ишек шакып килеп керделәр. Ул әйтте, җылы киемнәр. Ул киләчәкләрен белгән. Чөнки андый фигуралар халык дошманына кертелгән. Шундый вакыт, шундый чор булган. Ул чыннан да репрессия корбаны һәм 56 елда репрессия, реабилитация булганнан соң иң беренчеләрдән булып аны шундый күтәрү булды, һәм аны күтәрделәр. Бик күп китаплар чыкты һәм тагы шунысы кызык. Бер 30-40 ел буе яңа китаплар чыкмый торды. 30 ел буе кеше турында бер китапта, брошюрада чыкмады. Әйтәбез, Кәрим Хакимовны большевик буларак әйтәбез, ул дингә мөнәсәбәте тискәре булган дип уйларга мөмкин. Милләткә ул шулай большевик буларак ул интернационалист булган. Ләкин ул барыбер үзенең милләтен, ул да минем кебек мөгаен татар белән башкортны айыру түгел. Алар икесе дә бер юлы да түгел. Тел һәм төбәк һәм фикерләү, рухият буенча уртак. Бүлергә ярамый. Моны син абзыйың, энекәшең белән бүлергә ярамый. Безне каршы куярга бүлергә ярамый. Каршы кую ул җинаять булыр иде һәм һәркемне аерым-аерым гына кысып бетергән булыр иде. Совет власте килгәннән соң ана Таҗетдин да әйтте, ул бит мөселманнарга ирек игълан ителгән. Милләтләргә республикалар игълан ителгән. Һәм бирелде бит ул. Моны шуның бер вәкиле. Милли сәясәтнең, гадел милли сәясәтнең бер вәкиле. Һәм аның башкача язмышы булмагандыр дип уйлыйм. Ул нык фаҗигале язмыш. Карагыз инде 47-46 ел яшәп, нинди эшләрдә ул экстерном Томскида гимназия бетерә. Галия мәдрәсәсендә укый. Үзе завод шахтасында эшли, урам сәбреп чыгып китә. Һәм полит управлениедә. Һәм аның әле шәхес һәм решительный кыю, хылыклы һәм кызулыгы. Ничек ул дипломат булгандыр аны кызулыгы белән. Хәдичә апа әйтәдер миңа, аны бер вакытта да язмый тордым инде мин аның турында шундый. Мин агит бригадада шибәр кыз бит инде, чыгыш ясап җырлап йөри, моның күзе төшкән бит инде, дуслашканнар булар. Ул мөхәббәтен ничек аңлатты дип сорадым. Хәдичә ападан, Кәрим Хакимов нинди иде дигәсен. Ул бит инде сугыш киемендә, комиссар, полит управлениедан наганын чыгарды да ди. Аны әгәр дә берәрсе сиңа кагылса, шушы кулым белән икегезне дә атып үтерәм дип аңлатты мөхәббәтен диде.
Мына шундый кеше булган. Ягъни ул белә торып утка керә торган кеше булган. Һәм дипломатия язмышында булгач, ни өчендер ул ихлас рәвештә корольләр белән оешкан. Итальяннар пароходта мөселманнарны хаҗга килүчеләрне трюмга гына алып барырга сасы бирмәсеннәр дип эшкә чыгармаган вакытта, тиз генә пароход китереп, аларга каютларга утыртып, һәм тиз генә оннар, самоварлар, товарлар китереп, һәм врачлар китереп карата башлагач, никадәр менә безнең хәзерге президентыбыз да бит инде ул тиз генә эшли торган һәм решительный кеше булган инде ул. Шуңа күрә андый кешеләр, менә мин Фатих Кәримне дә андый кешеләр озак яши алмый. Андый кешеләргә пуля иң башта килә. Моны белүе бер дә кыен түгел. Яндекска керәсең дә Кәрим Хәкимов дип басасың. Кагаз китаплары әз чыкты, интернетта барысы да хәзер бар.